Her vaqtdagi büyük tatar tilinde isenmisiz deb sizga men Gulnaz Safarova. Vaqt bora bu adnada oxirina yaqinlashdi. Adnaning muzikal yangilıklari, populyar jırlari, jırchilari bilan yaqinlanroq tanishing. Bu muzikal qo'yma hit paradi ham biz boshlaymiz. Vaqt shunlab da tez o'za. Xatirlaysiz, mali ko'pdan tugilgina jırchi Rishad Fazli Ahmedov ati bo'ldi deb xabar solgan edik. Endi shu vaqtdan so'ng 1 yil vaqt o'zib ta ketgan. Rishad Fazli Ahmedovlar oilasi ali ko'pdan tugilgina ular Iskandarning 1 yoshlik tug'an kunini belgilab o'tganlar. Nishiksin deb so'rag'ach, Rishad hatto ovozini jiyib olib, aybat deb ayta olmadi. U shunday shod, yilmayib qina turadi. Hit paradda da bizning bu atnada yilmayun ko'ramiz. Yilmayun ham jırlavun hit paradning 15-o'rni. Sina kiraklikini bir anlarsın ali ömrünün uşarında bulur şundi mali Sına kalma yaratını sin anlarga sin tırışıma kirek tügel özüzügne aldarga Şalımay bir anlarsın ali ayrılığa şu ağlav yaşavlarının yanı Sına kalma yaratını sin anlarga sin tırışıma kirek tügel özüzügne aldarga Sına kalma yaşarmen deyip oylauğuna jingel yılmayırga tırışsan da kitege bola o küngel Sına kalma yaratını sin anlarga sin tırışıma kirek tügel özüzügne aldarga Sına kalma Hit paradning 14-o'rnida yangi jırchi. Yangi deb sizning endi bu jırchini ko'rganingiz, eshitganingiz bor. Tek bir aral qo'yadir yo'g'olib, unutilib turdi. So'z Gulnaz Xalikova turida. Kim so'ng u Xalikova Gulnaz deb optirarga oshiqmag'iz. Gulnaz Urazova desam, qiz shundoq esigizga tushar. Go'zal Urazovaning bir tug'an singlisi Gulnaz, erining familiyasi bo'yicha Xalikova. Hit paradning 14-pozitsiyasida.
Очраштырды безне салкын кышлар, айырмасын иде ямлы язлар. Назласын әлі жылы жейлер, сакласын безне сары күзләр. Син бит минем тутты кышым, кабыз икші сөйүтән. Кулларыңны бир кулыма да, ышыгалы бергә кышым. Син бит минем тутты кышым, кабыз икші сөйүтән. Кулларыңны бир кулыма да, ышыгалы бергә кышым. Мин теләдем сине очратырга, мин теләдем сине күрергә. Теләгәннәр чын аша икән, мин телимен сине сөяргә. Син бит минем тутты кышым, кабыз икші сөйүтән. Кулларыңны бир кулыма да, ышыгалы бергә кышым. Китер кышлар, җитәр язлар тагын, мин китмәмен кышлар ардыннан. Мин калырмын синең йөрәгеңдә, син яраткан кешең мин булып. Син бит минем тутты кышым, кабыз икші сөйүтән. Кулларыңны бир кулыма да, ышыгалы бергә кышым. Син бит минем тутты кышым, кабыз икші сөйүтән. Кулларыңны бир кулыма да, ышыгалы бергә кышым. Әміне Айфараның кім екенлігін исігізге түшіріп тұрасы да yok. Күпләр аларны легендар түркім deyip атап ерте. Татар эстрадасында ең ұзын ғұмырлы түркім. Қызық үшін генә санап қарып, ісі түркімі бар еді, тарқалды. Қазан егетлері түркімі составын алмаштырды. Башқа түркім исімі хатта башқа да келмей. Айфара ең ұзын ғұмырлысы. Айфара дегеш шындық аққайынны іштәсі келе башлай. Әйю, хит-парадта алар янмас иде йөрәк дип җырларлар. 13-нче урын. Yaratmadım бүтән берәүне дә, яратмам да инде күрәсен. Үз алдыма бәхетләрем булыр, тик син генә барып киләсең. Хәбәрләрең юк шул сәламеңдә, онытырга мәллә исәбен. Утлар салып киттең йөрәгемә, нишләвең бу иркәм, нишләвең? Янмас иде йөрәк, янмас иде, сөям дигән сүзең булмаса. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, sağışlarım sünnet yoğalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, süyülerden güngel tuyalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, bir yalğızı eğer bulalsa.
Хит-парад буенча үскә күтәрелә баруыбызны дәвам итик. Бу атнаның 12нче позициясендә Эльмира Сөләйманова. Җырчының соңгы яңалыкларына килгәндә, Эльмира дача сатып алырга җыена. Бактың исә җырчы инде күптәннән үз бакчасын булдырып, анда җиләк-җимешләр, яшелчәләр үстерергә хыялланган икән. Ел буе заллар тутырып халык җыйсаң, концертлар куйсаң, шулай ул. Хыяллар чынга аша. Инде Сөләйманованың үзен җырлатыйк. Ялгызларга бик авырдыр, билеп алса сагышлар. Аерылмасын парлы ярлар, кавышсыннар ялгызлар. Кеше гомере озын түгел, бик тиз үтә гомерләр. Ходай үзе насыйп итсен, парлы яшәү, парлы гомерләр. Кеше гомере озын түгел, бик тиз үтә гомерләр. Ходай үзе насыйп итсен, парлы яшәү, парлы гомерләр. Ялгызларның хәлен белеп, олыларның кадерен белеп, парлап яшигәле, шатланышып сөенеп. Кеше гомере озын түгел, бик тиз үтә гомерләр. Ходай үзе насыйп итсен, парлы яшәү, парлы гомерләр. Популярлар арасында бу атнада Мөнир Рахмаев та бар. Кемнең, әмінә Мөнирнең җәй көне бакчада помидорлар үстереп ятырга бер дә вакыты юк. Ул эшли, җырлый. Инде хәзердән үк Рахмаевның җәй графигы төрле чыгышлар белән тулып беткән. Июнь-июль айларында Мөнир Рахмаевны туемда җырлатырмын әле дип утыручыларның планнары тормышка ашмаячак. Теләсә нинди бәйрәмгә, чарага җан кертеп җибәрүче Мөнир Рахмаевны хит-парадта да җырлатыйк. Бу атнада ул 11-нче. Бас, бас, каты бас, аякларың талмасын. Бас, бас, нығырак бас, бейік көңілің туймасын. Күзді яшьлек мизгелем дип үкенергә калмасын. Үтеп китте гомерем дип уфтанырлык булмасын. Күзді яшьлек мизгелем дип үкенергә калмасын. Үтеп китте гомерем дип уфтанырлык булмасын. Бас, бас, акрын бас, канатларың җилпенсен. Бас, башыма бас, йөрәкләрне җилкетсен. Сагышларны таратырлык дәртле көйләр сибелсен. Моңсызларга моңнар биреп шушы көйгә биетсен. Сагышларны таратырлык дәртле көйләр сибелсен. Моңсызларга моңнар биреп шушы көйгә биетсен. Идәннәре бөгелсен, бас, шышы бас, тузаннары бөркелсен. Гармунчының бармаклары төбәләрдән йөгерсен. Биемичә утырганнар түзә алмый биесен. Гармунчының бармаклары төбәләрдән йөгерсен. Биемичә утырганнар түзә алмый биесен. Сәхнәдә Мөнир Рахмаев кебек боргаланучы, бии җырлаучы тагын бер егет барлыкка килде бит әле. Рамил Закиров. Рамил нәрсә турында җырлый? Әлбәттә, мәхәббәт турында. Тик син генә бул минем яннарымда дип үзгәләнә ул клибында.
Клибында тагын ниләр барын сөйләп тормыйм. Хәзер үзегез күрерсез. Музыкаль койма хит парадының беренче унлыгын башлыйбыз. Haksızlık белән килешмәм, авырлыкка бирешмәм. Сиңа булган хис турында башкаларга сөйләшмәм. Аңлыйсың микән син шуны хисләрем чын икәнен? Сорагып бетәм, көтәм, очрашулар җиткәнен. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Сөйләр идем серләремне күңелдәге булганын. Белсәң иде йөрәгемнең нинди хискә тулганын. Син диеп ата таңнарым, син дип килә язларым. Белсәң иде шул сүзләрдә күпме сөю наз барын. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Хит парадның 9-нчы урынында Алимә Сафина. Алимә шулай ук яңа җырчы. Яңа тамгасасындагы җырчылар бу араларда бик күбәеп китте әле. Нишлисең бит? Бөтен кешенең җырлыйсы килә. Бик яхшы җырлаганнары сәхнәдә кала. Инде артык җырлый белмәгәннәре әкрен-әкренләп үзләре төшеп кала. Алимә кайсылары рәтенә кереп? Әйдәгез карап карыйк. Күзләреңнән кара беләм, нидер әйтәсең килә. Тотма эшеңдә сирегене, аңлармын ипләп кенә. Күзләреңнән кара беләм, нидер әйтәсең килә. Тотма эшеңдә сирегене, аңлармын ипләп кенә. Силә сирегене, силә, силә, силә яшермә. Шул чагыңда җиңел була, сөйгәнем дип дәшәргә. Силә сирегене, силә, силә, силә яшермә. Шул чагыңда җиңел була, сөйгәнем дип дәшәргә. Серле карашларың белән өзелеп син карама. Сөям диеп сөреңне шиш, йөрәгемне кадама. Серле карашларың белән өзелеп син карама. Сөям диеп сөреңне шиш, йөрәгемне кадама. Силә сирегене, силә, силә, силә яшермә. Шул чагыңда җиңел була, сөйгәнем дип дәшәргә. Силә сирегене, силә, силә, силә яшермә. Шул чагыңда җиңел була, сөйгәнем дип дәшәргә. Әнә бит кайчандыр Рамил Галимҗановны белүче дә юк иде. Татар җыры фестивалендә чыгыш ясаганнан соң, ел ачышы номинациясендә җиңеп чыкканнан соң, ул танылып китте. Аның мөлаемлеге, тавышы истә калды. Хәзер Рамил Галимҗанов зур-зур концертларда катнаша. Күзгә үзенең беренче сольный альбомын чыгарырга әзерләнә. Рамилгә бары уңышлар телисе кала. Һәм әлбәттә инде хит парадның 8-нче урынын тапшырды. Эх, дусларым, дөнья бит ул табышыма. Яшәргә тырышабыз, табышмактан калышыма. Яшибез
Яшибез әле, яшибез біз болсынға. Бәхет шадлық қуаныштан тұрмыш гүрләп тұрсыныға. Яшибез әле, яшибез біз болсынға. Бәхет шадлық қуаныштан тұрмыш гүрләп тұрсыныға. Эльмира Хамидуллина исемле җырчы Парадис кызда хит-парадта. Моңарчы сез Парадис кызлардан Алсу Фаракшинаны гына белгән булсагыз, менә хәзер Эльмира белән дә якыннанрак танышыгыз. Эльмира бик уңышлы итеп кенә Гүзәл Әхмәтова, Гүзәл Уразова, Дилә Нигъмәтуллина һәм башка җырчыларга да пародияләр ясый. Ләкин ул үзен Парадис дип кенә түгел, җырчы Парадис дип атый. Һәм ике эшне бер юлы алып барырга тели. Эльмира хит-парадта җырлар. Бу атнада 7-нче позициядә. Ömür bit ulu bir birilgen Ülgürüp kalı kirek Мәңгі яшәргә килгән күк Аштына безнең йөрәк Бик килешми күңелгәйләр Мәңге яшисе килә Тормыш муллык байлыкларны Бирсенләр җиргә илгә Юк килешми күңелгәйләр Мәңге яшисе килә Тормыш муллык байлыкларны Бирсенләр җиргә илгә Ашыгабыз, ашкынабыз, тормыш итигереябез. Ансын эшлик, монсын эшлик, өйіп янып көябез. Бик килешми күңелгәйләр, мәңге яшисе килә. Тормыш муллык байлыкларны бирсенләр җиргә илгә. Бик килешми күңелгәйләр, мәңге яшисе килә. Тормыш муллык байлыкларны бирсенләр җиргә илгә. Әкрен-әкренләп хит-парадның беренче бишлегенә якынлашабыз. Бу атнада 6-нчы урын хуҗасы Мурат Гасин. Мурат хуҗа булырга бик ярата. Әле менә күптән түгел генә аның шәхси сайтының паролен ватып кереп, Мурат исеменнән әллә нәрсәләр рекламалап ятканнар. Моны белеп алган җырчының бик нык ачуы чыккан. Мурат хәзер бу кешеләрне табып, әлеге сайтка кем хуҗа икәнлеген күрсәтергә тели. Штрафлап, ачуланып кына түгел, бу кешеләрне судка биреп. Муратның суд юлын таптауы турында без чираттагы тапшыруда сөйләрбез. Әлегә хит-парадта җырлатый. Биегіз дуслар әйдә, вакыт узмасын зая. Биегіз дуслар әйдә, вакыт узмасын зая. Би яшәгәндә гомеркәйләр озая. Би яшәгәндә гомеркәйләр озая. Би яшәгәндә гомеркәйләр озая. Би яшәгәндә гомеркәйләр озая. барлык туган тумаша. Бик әйдә барлык туган тумаша. Кеше бик гомер буе ул шулай күңел аша. Кеше бик гомер буе ул шулай күңел аша.
Бу атнада хит парадның бірінші бешлігін башлап жіберуші жүршібіз Шешке. Шешке турында елмайып сөйлесігіне келіп тұра. Хатırlasanız bundan 3 ay элек әллә Шешке әни булырга жыйнайынды дип сорау биргән идек. Вакыт күрсәтер дидек. Һәм вакыт күрсәтте. Әле күптән түгел генә булып узган TMTV премияләрен тапшыру тантанасында бөтен кеше Шешкәнең әни буласын күрде һәм белде. Инде Шешкәгә исән-сау гына йөреп бетерергә язсын. Без һәркем артыннан күзәтәбез. Дөрләп яна ялыгыз уша, ышкыннары җилегә уша, куркып җиргә төшәргә. Мин дә ушак булыр идем, бик тиз янып сүнәр идем дә, килми көчемнән. Син бит киттең бүген бу тәне белән, йөзләрең бик бәхетле иде, ә минем соңгы өметем сүнде. Син минеке түгел шул инде. Бар җылымны сиңа бирдем, синең белән көчле идем, шашып яндым, яраттым. Хәзер синсез калдым менә, горур башым түбән ияма, сынды канатым. Син бит киттең бүген бу тәне белән, йөзләрең бик бәхетле иде, ә минем соңгы өметем сүнде. Син минеке түгел шул инде. Рамил Әймәддинов исемле җырчы егет турында да досье җыйдым мин. Ул Ульян егете, консерваториядә укый. Татарча, русча, инглизчә, французча һәм гарәп телләрендә дә җырлый. Минута славы тапшыруында да катнашканы бар. Шулай ук вокал, җыр буенча бер кочак дипломнарга ия булган егет. Ачуланмасагыз, дипломнарын санап тормалым. Сүзне үзенә бирик. Йөрәгемне бүләк итәм, кабул итеп тик син алгына. Гомерлеккә тормышымда бәхетем булгына. Мин сине көтәм, зарыгып бетәм, килче иркәм. Саклыйк күңелдә гомергә, шын ярату дигән саф хисне, җанымнан артык күрәм, кадерлем, өзелеп сөям, яратам сине, яратам. Сагынам иркәм, хәлләремне син белсәң икән, җырларыма исемеңне кушам кичен иртән. Сөю назымны сиңа иркәм, бүләк итәм. Саклый күңелдә гомергә, шын ярату дигән саф хисне, җанымнан артык күрәм, кадерлем, өзелеп сөям, яратам сине,
Хит-парадның бірінші үшлігін шаулап башлап жибәрібіз. Чөнки мұнда бір юлы 3 егет, Мәскәү егетләре. Айрат Сафин, диджей Нияз һәм Радик Яруллин. Егетләр дип, әтиләр инде. Әтиләр, әлі күптән түгел генә Айрат Сафинның кызы туды. Ниязның улы Радик Яруллин да әти булачак. 1-6 елдан диленгәч. Әлегә Радик үзенең диджей Радик студио тавыш яздыру студиясендә көне-төне эшли. Сезгә дип яңа җырлар әзерлиләр. Әлегә егетләрнең инде әзер «Әйдә дустым» дип исемләнгән музыкаль композицияләрен тыңлап китәрбез. Әйдә дустым алгар монны, җырлык җиргән чишмәне, җырга моңнарга күмелсен, авылыбыз кешеләре. Әйдә дустым, җырлап уйнап күрсәк гармонның тавышын, бергәләшеп бигәле, дөньяларның рәхәтләрен күргәле. Әйдә дустым, җырлап уйнап күрсәк гармонның тавышын, бергәләшеп бигәле, дөньяларның рәхәтләрен күргәле. Кайдасыз матур шаулар, яшел балын буйлары, бер сөлгешен терәшкә, җәйге сабан туйлары. Әйдә дустым, җырлап уйнап күрсәт гармонның тавышын, бергәләшеп бигәле, дөньяларның рәхәтләрен күргәле. Әйдә дустым, җырлап уйнап күрсәт гармонның тавышын, бергәләшеп бигәле, дөньяларның рәхәтләрен күргәле. Якты йылдызым дип җырлаучы Илшат Сафин хит-парадта 2нче. Ай нурлары булырмын. Агыйдел буйлары. Менә хәзер якты йылдызым. Җырчының репертуары әкрен-әкренләп туплана бара. Туплансын шул. Илшат бит җәй көне үзенең авылына кайтып, сольный концерт куярга әзерләнеп йөри. Башта авылында, аннан районында, аннан Казанда. Бүтән җырчы шушы схема буенча эшли. Тик әлеге схема буенча Казанга барып җитү күпме вакытны алыр, менә монысы билгесез. Илшат Сафинга уңышлар теләп, хит-парадның 2нче урынын тапшырды. Жылы җәйләр җитте тагын, якты йылдыз күкеләрдә, шул йылдызлар арасыннан эзлим сине кишеләрдә, шул йылдызлар арасыннан тапсам сине әгәр дә, өзеп алыр идем ләкин буем җитмәс кишеләрдә. Ош яныма, куны кулыма, сине минем күз нурым, күктәге якты йылдызым. Ош яныма, куны кулыма, сине минем күз нурым, күктәге якты йылдызым. Нур сибәсең күкеләрдән син, балкып сөеләшеп, син бит мин сайлаган йылдыз, сөйлигәйдә серләшеп, җәйнең җылы кичендә син бик якты балкыйсың, сизәсеңме хисләремнең сиңа дигән татылысын. Ош яныма, куны кулыма, сине минем күз нурым,
yakıtı yıldızım. Oş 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 yanıma, Kuna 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 kuyma, Seni minin göz nurum, Kökedeki yakıtı yıldızım. Hit paradning birinchi o'nlig'ina da kelib jetdik. Absolut hit Sog'inam da qobat. Demak, bu adnaning lider jurchisi Ruslan Keramiddinov. Jingu bilan Ruslanni tugul, ajir avtorlari Rishad Tixvatulin ham Vazih Fatihovni da tabriklaymiz. Endi qutlashdik, hozir jirga ko'shik. Daimina seni yaraştırgen nasip etip ösettiğin Yine de sinesiz yaşayıp olmam gerek Olma bir tügümlinin Sağıran da kalmadı yanlarına Koydam sina torta kügelem Durmaşımını bir de bir yemelendirip Durgan seni bittin sizi bir gün Hoşmak gerek sur kızday seni mina Yaratam deyip nazlı deşülerin Ellerine tuyula Sağınan da kapat yanlarına Koydam sina torta kügelem Durmaşımını bir de bir yemelendirip Durgan seni bittin sizi bir gün Менә шулай дуслар, хәзер сез кем беләндер җырчылар турында сөйләшкәндә, әмин тегенең турында шуны белән биеп өстәп куя аласыз. Татар шоу-бизнесы җырчыларның яңалыкларын сезгә бу атнада мин Гөлназ Сәфәрова җиткердем. Исән сау булыгыз.